Ләйлә Сабирова һәм без бишле шоуны башлыйбыз. Бүген бездә кунакта укучылар командасына каршы Татарстан Республикасының атказанган артисты, автор башкаручы, меңләгән йөрәкләрне яулаган Илназ Бах. Сәлам, Илназ. Сәлам, Василия. Сәлам, барыгызга да. Ничек хәлләрең? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Илназ, бүген син мәктәптә, сыйныфта, шулай бит күптән утырган инде парта артына. 20 ел элек. 20 ел элек тәмамладың мәктәпне. Ничексең? Хисләр, Сагындыра. Илназ, мен кыскача гына аңлатып китәм бүген безнең шартларны, бәйгенең шартларын. Бүген син 6 укучыга каршы көрәшәчәксең. Беренче сыйныфтан алып 6нчы сыйныфка кадәр балаларга һәм сиңа да шул бер үк сорау бирелә. Сорауга җавап бирү өчен 10 секунд вакыт бирелә. Һәм бу вакыт эчендә сиңа төгәл итеп сорауга җавап бирергә кирәк. Әгәр дә җиңәсең икән, бишле алачаксың. Җиңмисең икән, димәк, балалар бишле. Монда икеле куймыйлар. Юк, беләм мин аны. Балалар да бар. Башлыйбызмы? Яхшы иде. Беренче сыйныф. Әйләнә тирә дөнья. Мәдинә, син бу кешене таныйсыңмы? Сәмс. Кем бу? Беләсеңме? Юк, мин дә белмим кем икән. Әйдә, утыр парта артына утыр, һәм мин сиңа Бу рәсемдә күрсәтелгән хайваннар кемнәр? Аларның исемнәрен яз. Ата. Biz вообще 4-нче класска хәтле гел безнең икебезне рүзәллегә минем классташ дустым белән безнең икебезне һәрвакыт дәресләрдән соң яңадан 4 дәрескә алып калалар. Тәртипсезлек өчен. Мәктәптә укыганда төп программадан тыш өстәмә һәр вакытта да 4 дәрестә кала торган Илназ Бахның җавапларын карыйк. Әлбәттә, ул дөрес булырга тиештер инде. Куян, тутый кош, сандугач, ташмак, сандугач күргән дисәң. Дөрес түгелме? Вообще дөрес. Представь себе. Кайсылары? Бурсык түгел. Дуңгыз, диңгез Бу шундый рәсем. Сандугач түгел, кенәри. Кенәри. Башкалары дөрес. Мен буларны күргән кеше түгел, мөһим түгел. Бурсыкны күргән идеңме? Бурсыкны күргән бар Ну, бу бурсык түгел. Ну, просто ушаган, но менә бу ягыда мондай булса, Бу як. Рәхмәт бик зур. Мәдинә, синеке ничек? Я на самом деле скажу, это мне нормально. Молодец! Әлеге ярышта беренче сыйныф укучысы Мәдинә Илназ Бахны җиңде. Исәп 1-0. Молодец! Икенче сыйныф инглиз теле. Сез Мөхәммәдияр. Син бу кешене беләсеңме, Мөхәммәдияр? Я, отыр. Урыныңа отыр. Утырасыңмы? Мөхәммәдияр, без сиңа хәзер бер бирем бирәбез. Һәм син безгә телдән генә җавап бирсәң дә була, әзер булсаң, язсаң да була. Яме, инглиз телен укыйсыңмы син? Молодец, мен сиңа инглиз телен белән шуны бирәм. Илназ, Мин укымыйм бит. син инглиз теле бар идең бит. Yo, мин немецкий укыдым. Ну, братан. Так, мин беләм бит Төркиягә баргач, бер аракны торганнан соң сөйләшергә өйрәнеп кайтам. Алайса, без сиңа монда малай кирәк име. Сиңа малайга шалтыратырга мөмкинлек бирәбез. Звонок другу. Серьезно? Абсолютно. Бишле шоуның кагыйдәләренә туры килмәсә дә, бүген Илназ Бахка без ярдәм сорап шалтыратырга мөмкинлек бирәбез. Һәм хәзер ул инглиз теленнән биремне шишәр өчен малайына шалтырата. Кая? Ул дәрестә утыраймы? Монда английский буенча не задание. Так, давай, Хаджи берем. Яхшы. Very good. Where is mommy? Is this a kitchen? Ага. Where is the daddy? Is this a bedroom? Ага. Bedroom. Where is the grandfather? Ага. It is a garden. Молодец. There is father.
He's in the bedroom. There is grandfather. He's in the garden. Benim məni qoya, benim məni aşxanada, kuxnyada demək kelime. Bundan sonra indi benim əti qoya, əti baxışa, ay, iyi, toxta. Babay qoya, baxışada. İli anda işi qalında oturaydı. Bu ilk girisin çək gerek ikin şöyle benim bu bunun babayla ola mı kim bu? Atası bulan mı? İyi. Bu yara benim əti qoya, əti kitap okuyup yatağı şırıkken. Senin kitap okuyup yatağın var mı sayılmaz? Vaxtım da yok kitap okuğa. Bu işsiz yatağın da okuyup. Bu işsiz yatağı. Şırıkken kitap okuyup yatağı. Rahmet bir zor. Ama ben boş vakitte nerseler işlerdim? Boş vakitim yok diye eylesin. Dersini aytkanda bu mına kış neyine kirgeçinde mahallarga mına Naturlaytır kartozda deb aytib qo'ydim, что bu İşin aldında? Iya. Direktigi ishsiz yurmasinlar deb maktabdan qaytalar da обязательно havada jirga kerak bitini. Baldan havada тоже топ tiyip jirib bo'lmaydi. Shunga ko'ra men kartozda deb aytdim. Shunda kartozda kankida jirib yuraveradi. Sen o'zingda kankida yuribsizmi? O'zimda bitimizda yuribmiz. Bitimizda. Chang'da yuribmiz, kankida yuribmiz. Alarning kvadrotsiklari bor, ular shunda yurib. Qisqasi vaqtni bosh qolib. Shonada turamiz, tovushamiz. Shetrikli haldan joyillig'ini chiqqan Ilnaz Bog'qa biz bir ball beramiz. 3-sinf Tatar tili. Ilnazning Tatar tilidan birimlarini tekshirib qaraylik hali. Ham benim kundoshim, Ham sening kundashing, isming nechik? Adila. Adila kir. Adila. Adila, nima qiladi ko'raklari mana. Şuay ettirip benim kim aytmıştı narsa yap atadigan. İsimde qolganlar podvalik etmese kitap kim narsa bo'lar ekan. Ayya. Kimni narsani kitapni kitap kimga narsaga kitapqa qaydan shig'ish kelishi kitapdan burun kelishi kitapda. Iyalik kelishi nechik? Kitobni? Kitapni kimni narsani kitapni Aha. kitapqa Durust tugul. или kitapdami kitapqa uradi. Yo'q, iyalik kelishi kimning narsani? Kimning mini? Kitobning. Da. No, почти. Ishim kelish kitobda. Shig'ish kelish kitobdan. Burun vaqt kitobdan. Bir xato. Qolamiz. Seniki nechik? Kitap, kitobni, kitobqa, kitobdan, kitobda. Menda shunday bir xato, kitobni tugul, kitobning iyalik kelishi kimning narsaning. Demak, menda birinchiga da ball beriladi. 3-sinf Tatar tili birimi natijalari bo'yicha birgina komandaga da ball berilmaydi. Demak, bizning hisob shu kelish qoladi. 2 ga 1. Aşuga mısın mı ya? Rail, sen bu kishni bilasizmi? Hayır. Kimsin o? İnsaf var. Bana oğlanca. Rus. Bek yaxshi. Sendan nima jibarini bilasan? Xalq başları. Anlattım. Anaqqangi eshitganim bor edi, qo'yganim bor. Ya. 4-sinf Русский язык. Qatnashuvchilar rus tilini bek yaxshi biladilar axir. Berilgan vaqtdan oldin tamomlab qo'ydilar. Aytamiz, tekshirib qaraylik. Так, медвежата играют, шелковистые пуховки распустились, муравьи побежали. Пуховки подлежащие. Ну, мне просто X-берге что? Просто шла киптигне емесме. Йо. Я думал X-берге бір неге кіреді. Ну, пуховик кейін, да, вот дұрыс аңсыбайды. Все, тікісі подлежащего кірмейді. Просто какие пуховки деген сұрауға ғана мен думал кірелер бірге. Побежали. Yazıları білер. Ну, неше біз, сенің, в принципе, ошибка болды. Проблем раз болған.
Bu birimni 4-sınıf оқушысы түгел башкарды, әмма Илназда bir кичкене генә хата китте. Шуңа күрә әлеге ярышта оқучылар командасына 1 балл бирелә, Илназга балл бирелмичә кала. 5-нче сыйныф татар теле. Азалия, әйдә утыр. Азалия, мен хәзер сиңа һәм безнең катнашучыбызга бер төрле сорау бирәм һәм җавап бирергә туры киләчәк. Син бу кешене беләсеңме? Илназба. Кызыл Илназба. Җырчы. Яратасыңмы син җырларын? Кайсын яратасың? Мен сине яратам. Үзеңдә кушылып җырлаганың бармы син? Кичкене булганда әти белән гел бийдек. Бийдек. Аның җырларын. Аның җырларына. Менә бит син кичкене. Әтиңә сәлам әйтерсең. Кичкене яшьтән синең фанатларың булган. Алла aşkına менә билгеле сиздем. Менә шушы 5-6 класслар нигездә 5-6 хатмыны бия. Барысында дөрес язган, ләкин кисәкчәгә бер мисал да булмады, димәк. Димәк, укучыбызга 1 балл да бирелми, чөнки бирим тулысынча. Илназ, синеке ничек? Меникене шулай ук менә баштан чыккан иде хәзер. Менә мәсәлән исем дөрестме, дөрес язган. Исем ат. Сыйфат нинди яшел? Әйе. Алмашлыксыз без. Әйе. Алар рәвеш ничек шулай? Фигыль нишли. Ат яшел, без шулай эшли булачак. 6-нчы сыйныф биология. Рәсемдә бәрәңгенең өлешләре күрсәтелгән. Сез сорау билгесе урынына ул өлешләрнең исемнәрен язырга тиеш буласыз. Син бу кешене беләсеңме? Кем ул? Кем соң Илназба? Җырчы. Сен җырларын беләсеңме? Беләм. Нинди җырларын беләсең? Мин сине яратам. Әйе. Нинди җыр сөйләйсең? Берәр нинди? Әлбәттә инде зәргә фраза. Hatlarını alam, yuqsunudan yanam. Min sine hamanda, üzülüp yaradan. Aydildir ay canım, gazapılama yuka. Yandırma, güldürme, üzer hal yok. Başka anıla yüreğimni. Tınıla yüreğimni, ödünem yalvaram, karşı gelmeyindi. Ağıl yüzümdeki oynar yaşlarıma, sinsiz məğnədə yok, jirdə yaşavıma. Sinsiz məğnədə yok, jirdə yaşavıma. Бирелгән вакыт үтте һәм без катнашучыларның җавапларын тикшерәбез. Монсы сабак була, монсы тамыр, монсы инде ана бәрәңге дип әйтәләр инде телдә. Булар күзәнәкләр була инде, һәм монсы беренче арган була. Инглиз телен белеп бетермәсә дә, бәрәңге төзелешен төгәл белә Илназ Бах. 6-нчы сыйныфта бирелә торган сорауга дөрес итеп җавап бирде. Кыскасы, Зәринә, синең җавапларың дөрес түгел. Әлбәттә, монда дөрес җаваплар да бар, ләкин менә бу балчык түгел, бу ана бәрәңге. Уенның гомуми исәбе 3-2. Әз генә өстенлек белән безнең укучылар командасы җиңеп чыкты. Шуңа күрә аларның барысына да 5-ле бүләк итәбез. Илназга катнашкан өчен бик зур рәхмәт.
Мен шын көңілден әлеге шушы балалар белән белемемне әлрәк кенә тикшереп киттем. Шуңа күрә кызлар җегетләр молодцы. Мин сезгә уңышлар телим. Укыгыз, алга таба да бишләргә укыгыз. Һәр вакытта сезнең лимитларыгызда бишләр генә булсын. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт.